Әнә ул өстә, алтын су төстә, синең караш кебек кайнар җир кояшы. Син дә тоясың, яңгыр коясың, безне сайлар алар бу җәйге айлар. Син бәхетле, мин бәхетле, җиргә сыймас ул бәхетне сизәсеңме? Ул бәхетне, саф бәхетне, күңел тоя, син кабатла, без бәхетле. Мин яратам, мин яратам, нурлы караш, елмаюын мин онытмам. Юлларыма җырлар аша, соңгы тапкыр бар галәмгә